Бульдердегі. Потом коляшки там, коляша заживем. Нормально. Шел вақытта біздің компания банкротится. Телефильмді снимать етілер ретінде. Hem de мен шонда төп рөлді. Қарғылы күн болды. Денис Ибрагимов. Жоқ, онда. Министерство. Конкрет айтман енді министерство. Хайрлы сағатта, құрметлі егеттер, қыздар, ағайдар, апайдар, һәм олардың яқын ахиреттері, достары, һеҙҙең менән биш бармак шоу. Мин Илһам Ишкинин, Урал Каримов, һәм әлбиттә беҙҙең менән бөгөн ҡунаҡта Бүреләр төркөмөнөң солисы, основатели, создатели, башҡорт рогының әлеге мәлдә иң сағыу йондоҙҙарының береһе тип әйтһәм дә була. Илшат Абдуллин. Илшат бүгін ҡунаҡта. Әйҙә, ҡаршылайыҡ Илшат. Сәләм, Илшат. Сәләм, егеттәр, сәләм. Һин теге шундай һорау башҡа килде. Полнолуние ваҡытында сығып балконда олойыңмы? Балконда түгел, ҡыйыҡтың башына менеп олойым. Был әлбиттә шаяру булды. Был әлбиттә шаяру булды. Илшат, һине күрергә бик шатбыҙ, сөнки Мин дә шат. Ысын күңелдән беҙ һине күреүебеҙгә беҙҙең подкастта тип әйтәйем инде, бик шатбыҙ. Илшат, беҙ бик шат. Ҡарале, Илшат. Һин рифмоплет. Вообще прям. MC. Ҡара. Илшат, беренсенән ҡайҙа тыуҙың? Бәлкем бер-ике ауыҙ һүҙ әйтә алаһыңдыр минең тыуған ерең тураһында. Ҡыҫҡаса ғына. Һәм әлбиттә беҙ артабан күсербеҙ һинең уҡыған мәлеңә, биографияңа. Мин Баймак районы Куси ауылында туғанмын. Шунда мен 6 ай яшәгәннән соң атайым әсәйем күсеп киткәндә Түркмен ауылында. Һәм баласагы мен бөтөнләй Түркмен ауылында үтте. Гата Сөләймановтың туган авылы, Түркмен авылы. Ҡурайға памятник. Шунда беҙҙең ауыл тора. Ярар. Нисәнсе йылға титтеманда булдың һин? Мен онда булдым, нисәнсе классҡа килдем икән. Шунда мәктәптә, адактан мен киттем. 9 класстан лицейға киттем. Беҙҙең районда элек кемдер беләлер, компьютер лицейы булды, 1-2 йыл тип аталды. Унан һуң мин Беренсетҡол ауылында. Шунда уҡыным 1 йыл. Аҙаҡ шунда уҡығандан һуң мин активист булып һәр ваҡыт. Активно йөрөп теге бөтә мероприятиеларҙа ҡатнашып, алып барып, йырлап, гитарала уйнап постоянно. Һәм ул ваҡытта не барайын, ул ваҡытта теге вторая компания чеченская булды, шул мәлдәрәк булды берне инде форум Дети Кавказ, за мир на Кавказе дигән. Шунда 4 квота бирелгән беҙҙең Башҡортостанға. Шул квотаның 2-үе беҙҙең районға эләккәйне. Мине район исеменән ебәрҙеләр нигә инде шул Ставропольға. Шунан йөрөп ҡайтҡас, бында миңә ҡаранылар да, бында отдел ЮНЕСКО. Давай, һин ҡайҙа уҡыгың килә? Һин ауылға ҡайтма, давай Өфөлә ҡалаһың, мен әйтәм. Хыялым бар, мен давайте беренсе гимназияға Рами Ғариповқа тип шулай тип мен Рами Ғариповқа эләктем дә. Нисәнсе класс? Рами Ғариповты бөттөм. Мен онда 1 йыл гына уҡыдым, ул 1-нче класста, синыфта. Шуға мен гимназист уже. 1 йыл гына уҡыһаң да. Лицеист, гимназист. Барыбер гимназист. Әлбиттә, һаман да беҙ дуҫтарым бергә аралашабыҙ, бергә йәшәйбеҙ. Шуға. Гимназиядан һуң артабан ҡайҙа? Гимназиянан һуң мин уҡырға индем Өфө дәүләт авиация техник университетына ул ваҡытында. Авиационный университет. Шунда уҡыным. Ниндәй һөнәргә? Защита в чрезвычайных ситуациях. ЗЧС, короче. Теге спасатель. Почти МЧС, только ЗЧС. Ну, беҙҙең деканат МЧС-та булды. Шунда уҡыным. Уҡып бөтөп өлгөрмәнең, һине минең йондоҙом киноһында. Без студент саҡта шул мәлдә беҙ төркөмдө башлап ебәрек егеттәр менән. Шунда уже мен институттан егеттәр беҙҙең беренсе башлаган. Беренсе беҙҙең тыңлаусылар ятаҡтағы егеттәр, шундағы башҡорттар түгел, урыстар була торған, тыңлай торгандар инде. Шунан беҙне инде. Ниндәй йырҙарҙы йырлай торған гитара ятаҡта? Ну, кемдең йырҙарын?
Мен бала сақтан дер, шул роктың классика инде Виктор Цой, ДДТ. Һәм үҙең яҙа торған, яҙа башланың? Мен яздым беренсе йырды, уның исеме һинең күҙләрең, ул беренсе курста яҙған йыр. Сөнки уға тиклем минең бик күп багаж бар инде. Мин русский рокты весь беләйем, бөтәһен дә беләйем, башҡортса йырда торған, аяҡтан үҙем яҙа башланым. Шул беренсе йыр беҙҙең китте. Әйткәндә, беренсе Илшат, нисә йәшендә һин гитараны ҡулыңа алдың һәм гитарла уйнарға өйрәндең? 14 яшта ҡыҙыҡ хәл булды. Беҙҙе алпардылар мәктәптә уҡығанда турист слеттар элек булдырған икәндәр. Хәҙер барын белмәйемме. Шунда ултырғанда күрше ауылдан бер ҡыҙға гитарала уйнай бит инде. Вау! Ну, шәп. Мин тоже өйрәнгем килә. Шунан ҡайттым да, ата-әсәгә әйтәм, шул икенсе көн әргәһенә ҡыҙыҡҡа барында ул ваҡыт мин нисәнсе класста икәнмен? 8 класстамы? Бер-ике аккорд өйрәтте инде миңә. Вот шулай. Все, шунан мин янып киттем дә өйрәнә башладым. Атайым, әсәйем миңә гитара алып бирҙеләр. Ауылдағы беҙҙең музыка уҡытыусыһынан, математика уҡытыусы ине ул ваҡытта Нәлиә Сәхиевнан 4 йыл һуңға һаман да эҙләм беренсе гитара. Уға тиклем беренсе гитараны ике туған ағайымды урлап алып ҡайттым да. Атай шуны күрҙеләр, һин давай-ка улым херней занимайся. Һатып алдылар миңә, короче. Атайың менән әсәйең нимә менән шөғөлләнделәр? Шөғөлләнделәр. Яме бит әле пенсиялар, юҡмы? Улар ауылда? Ҡайҙа эшләнеләр? Фермерҙар? Әсәйем минең ғүмер уҡытыусы булды, атайым шул совхозда булды, төрлө нәйҙәрҙә инде. Ғаиләңә килгәндә бер бала түгелме? Мин бирҙем, ғаилә бирҙем. Шуға һорайым инде. Менә хәҙер беҙ белдек бит инде. Беренсе һөйләп киттең бит инде, гитарала уйнарға өйрәнгән сағыңды. Һәм ҡыҫҡаса һин уже алдан уже әйттең бит инде, авиация техник университетында уҡыдым тип. Айы. Ижад шул как раз таки шул мәлдәрҙә. Шул мәлдә студент саҡта беҙҙең тәүге сығыштарына йәшлек шоуға бер 2-3 йыл буйына беҙҙе алмай торғандарын, беҙ егеттәр не формат, ул ваҡытта теге беҙҙең поп төркөмдәр күп попса бит. Кемдәр ул ваҡытта ине? Илшат әйтеп үтә. Бер-ике ауыл. Кемдәр формат? Кемдәр формат ине ул ваҡытта? Ул ваҡытта Сәғиҙулла Байығы, Рөстәм Ғиззәтуллин, Арас, кемдәр? Ну, беҙҙең иң төп нейҙәр ул ваҡытта. Күп инде ул ваҡытта кемдәр еще булар? Венер Камалов. Венер Камаловтар, Шау-шоу, антеге Любизар, ну күптәр ул ваҡытта. Girls Band юҡ инде. Не, бар ине. Ҡыҙҙар. Ул ваҡытта Айнас төркөмө булды. Айнас. Шөйләгәндер. Асман була торғайны. Етеген. Сираждинова наркастар, Айгүл Үтәгәновалар бер сорт тыңлап йөрөп торган икән. Бездә ул ваҡытта алмалы, алактан 1-2 йылдан һуң гына беҙ барып теге һөйләшеп, ни итеп. Юҡ, бүреләр ғөмүмән нисек барлыҡҡа килде? Һәм ниңә бүреләр? Шу бүрек һорауҙы ғүмер буйы һорайҙар менән. Юҡ, тәүҙә нисек һәм һуңынан ни өсөн? Давай шулайыраҡ. Улай һорағандар юҡтыр моғайын. Бүреләр ул беҙҙең минең атына бергә классташым Рафаэль Гайнуллина беҙ башлап киттек. Икенсе курста микән бергә йырҙар яҙып ижад итә башлағайныҡ. Бүреләр тип, сөнки бүреләр 7 урынға урынлаштырған легенда буйынса баш бүре башҡорт һәм дә бүре образы беҙҙең халыҡтың тотемный символ. Ну, и күп нейҙәр инде теге дрессировкаға бирелмәй бүреләр һәм дә ул доктораль лес тип әйтәләр бит. Шул ваҡытта образдар шулай бит инде беҙҙең йәш саҡта. Бүреләр мощный да, бүреләр тип атадыҡ та. И шунда беренсе йырҙарың бере башҡорттарым булды бит инде. Башҡорттарым торығыҙ үлмәгеҙ. Шунда теге патриотик йырҙар менән бүреләр тип шунда башлап киттек инде. Аҙаҡтан ни. Шунда Рафаэльман башланыҡ, аҙаҡтан тере төркөм йыйып алдым ул ваҡытта Рафаэль уже минән бер йылмы шул бергә эшләнек тә. Аҙаҡта менә Денис Ибрагимов. Ни өсөн Рафаэль китте? Ул бит театрда эшләгән. Театрдан улар ҡайҙалар? Салауатҡа ебәрҙеләр. Салауатҡа нимәләр? Вот. Ну, үҙенең эштәре булды. Технический сәбәп өсөн. Улай уға бит нәмә оҡшаны. Әлбиттә, беҙ һаман да дуҫтар, һаман да аралашабыҙ. Һәм шул онда аҙаҡтан тере төркөм барлыҡҡа килде. Бөгөнгө 4 кешенән иң оҙаҡ һин һәм Денис Ибрагимов, беҙ иң төп беҙҙең башлап биргән егеттәр һаман да бергә. Һаман да ижадта бергә эшләбеҙ. Уже нисә альбом, нисә концерт, нисә фестиваль, нисә ниләр, гастролдәр. Бүреләр
Һәм һез наконец-то һезне теге формат итеп теге кабул иттеләр. Кайда беренче сәхнә, кайда яшьлек шоумы, нинди сарыла? Яшьлек шоу булды, мекан шунда теге масса мероприятие, бөтенләй соқтыктам әйтем, башыңды югалтып, теге вау. Ингалда аптырайлар, карайлар, бу неме ул, короче. И фу, егетайда альбом запишем, альбом эшләнеп, потом тагы безнең концерт 2008 елда элек була торган тегене. Амаксар бар да инде. Элек ниме булды, Скорпион. Да, Агава. Агава. Без эшләндек башкорт комедия башкорт стайла, һәм оннан шунда концертыгызда эшләндек. Бу һәр вакыт беренче хит потом. Мин аны аны нисне өчен эшләйм, кадерле дуслар. Илшат Салатулаевтың теге һәйкәле пятачокта килделәр, мен һорай, типа, шунда эшләндек. Күпме тора туда мен әйтәм, шул контактты бирдем дә. Беренче, юк, без шунда эшләндек дә, тик теге Өфе уттарында гына дискотека булды бит. Без теге систему сломали. Эшләндек тә мероприятие. Һәм Илшат мөрәҗәгать итте, мин контактларны бирәм дә, һеҙҙең бер айдан шунда концерт булды. Ну, уңышлы үтте ул, шуға мин беренче концерт, сольный концерт, кеше күп булды, шунда белдертләрем дип, шул елда бит альбом, беренче альбом сыгардык. Гумман әйткәндә мин бында килгәс реклама эшләп битәм бит инде бит. Әлбәттә. Безнең иң тәүге альбом 2008 елда мына тормышка музыкаль барлыкка килде дип әйтәйгә бит. Ул вакытта без уны Моң студиясында сыгардык, ушның дисктар булдыргайны. Акса кирәк инде. Капкара яздырырга, эшләргә. Яздырырга әлбәттә. Безгә яздырырга бик ярдәм итте, әйтеп үтәм, Ан төркеменең теге җитәкчесе Алмаз Агай Гафаров. Оның bir студия БГУның астына подвалда булдыргайны. Мин Алмаз Агай шулай бедме, шул Паймактан, Сибайдан егетләр ярдәм итеп бәргә дәлтеп. Егетләр без проблем да. Рокеда яратам. Безгә бушлай бирде үзенең студияһын, душны кискен килепне яздыра торгайны. Репетиция яздыруда. Онда инде кемдер, ул вакытта була торгайны. Була торгайны утыргайны. Онда Руслан Нигматов утыра торгайны постоянно. Ильяс, аны күптәр булды ул. Шундай тегене инде, элекке тег музыканттар йыйылган тусовка. Шунда яздырдык та, Алмаз Агай Гафаровга рәхмәт, һәр вакыт һаман да дус бит, һаман да аралашабыз. Хатта уның бер йырын мин харап алдым, шул йырды онтылып барам әйтәм. Дирәле эшләп куяга әйтеп. Тиздән сыгырабыз Алла бирә. Аклимә түгел. Юк, Аклимә ул Дрим Хасановтың ул вакытта. Ул да йырлан. Улар тоже йырланнар, но ул бит автор түгел. Авторның йыры. Ай. Кыш бабай менән бергә. Ул Рим Хасановтың. Кем амна дуслар, касан концерт була һинең? Алакламый. Туктале, мин иңелдә һөйләп альбом. Кем безнең ниндә йырды йырлай ясактарның комментарийлар языгыз? Ан төркеменең ниндә йырын, кем шулны дөрес җавап бирә? Шул кешеләргә билет бүләк итәбезме? О, әйдә. Шул кешеләргә 2 билет. 2 булын? 2 билет. 2 билет. Бүлдердеге. Гафу итегез. Бүлдердеге. Шул 2008 елда альбом сыккан ине. Ул вакытта дисктарда булды бит менә, улар хатла торган, не торган Моң студиясында бит гастрольдар буйлап йөргәндә хата торган инде. Шуннан ул кайдалар теге ВКонтактеда булдыла ул альбом. Лактан хәзер нисә ул цифровые площадки клипсларны Яндекс Музыка бит yerдә бит инде. Һәм уны без унда юк, цифровой площадкаларда безнең альбом юк. Яңарак кына шуны әйтәгез, шунда куяйык дип уйлагайнык, безгә охшамай. Элекке яздырган, сөнки без теге музыканттар төркемдәр яңадан яздыралар. Шуга без яңадан эшләнек, ул атала ремастер дип әйтелә. Ремастеринг бөтен тулын сәһәр эшләнек менә. Бер 2 ай буена өстендәрәк эшләп алдык. Без теге калган битне бөтен дорожкаларны матур итеп, хәзергә тадартып. Ну, шул ук запистар бөтәле шул мәлдәгеләр, чтоб теге яңадан яздырырга дип уйлагайнык, ул яңадан яздырһаң энергетика югала. Шуга шул ук калдырдык, яшь сактагы тавыш, яшь сактагы бөтен инструменттар безнең матурлап, упаковка итеп бит матур эшләп, хәзер менә без улар безнең 10 октябрь сыгасак бөтен площадкаларда. Һәм дә шуның айканлы, шуны исләп без менә 1 ноябрьдә Music Hall 22 клубында концерт эшләйбез. Концерт булса, сакырабыз. Әлбәттә, бөтен сакырабыз, чөнки клубларда күптән эшләгән юк концертларда. Көзгәһен рәхәтләнеп, йома көне пару көн ролем матур гына итеп. Бишәп. Әйткәндәй, концертларга килгәндә,
2008 яшик шоу 2008-дәме беренчегә менә формат 2005 булды, 2006, 2005 2008 альбом сықты. альбом сыкты. 2005-тә менә беренче тапкыр формат дип менә яшьлек шоуда килеп сыктыгы сәхнәгә. Хәйе. Һәм касан башланды беренче концертлар мо? Шул елларда без сакыра башлайлык булдырган землячестволар, Баймак районы, айрым Уткара, Әбиел райондары, там Көйрге район. Элек шулай булды, адына һәйин ниндәйдер теге тусовкалар. Землячестволар эсләгән. Истәйм. Теге клубтар унда күп Айбар булдымы, онда нидәр булды мына теге. Кармен. Шунда төрле клубтарда, шунда бит елеп мына йырлай башлаган инде. Шунда тук кайдалар теге яйга һәйин Уткара торгандарын төрле. Гомумән гастрольләр булдымы һеҙҙең классический понимание? Бернисә калларга барып, Калларда ла йөрү авырмы ул? Ауыр әлбәттә. Кыйбатмы? Нимәһендә ауыр да. Мына мәсәлән безне карап утыра Булат брейтиге Айрат Дәүләкән калаһында утыра. Бүреләр килмәй безгә. Ни өчен ул авыр һәм кыйбат? Аңлатып бирәле. Елек яшь сакта не бит инде без энтузиазм, юношеский максимализм, әйдә гастрольдәр, сөнки без һәр вакыт тере форматта эшләбез, тере форматта эшләү гомумән авыр, сөнки концертты карау гына еңел, ауны бөтен нәмәне көйләп, куер өсөн оборудование парып куер кирәк. Уны ташыр кирәк бөтенне, сәхнәгә куер кирәк, 1-2 сәгать настраивать кирәк бөтенне эшләйин. Бер машина арттан фургон газель менеп килеп куеп нетеп былай гына килеп флешканы тыгып кына ошо микрофонды хундырып кына плюска йырлаган әлбәттә рәхәт килдең флешканы тыктың йырлаган элек шулай булды гомер дөресен Хәзер дә шулай. Хәзер дә уже йырлай баштанлар һәр матур итеп сөнки халыкты алдап булмай хәзер халык бөтәһен дә белә интернетта бар бөтен нәмәләр бар кеше күрә шуга шул техник яктан бик авыр ул ни шуга акса кирәк сыгымдар кирәк сыгымдар ул вакытта инде сыгым булган юк мен әйтәм менә бунда без күбрәк үдебез складывались сюда а онда ни чисто әйтәм чисто по фану мышлай 2005-2006 касан һин менә группаның основателе тигән буларак солисты буларак әйме касан һин менә шундай тойгын булды менә вот бүреләр вот уже все вот на пике не то что на пике без да һин йондыз вот һиздән шуна онна йондыз дип белмәйм ну йондыз түгел но менә халык тулы вис барала вис йырларында йырлайлар вот һин вот һиздән вот касан ничәнче елларда булды или бәлким касан булды икән бәлки һизмәнең кадык булды ул мен беләм касан һидем мен институттан университеттан нигә бардым битендә фильмда төштем эшләшкә бармай елларын фильм мин нудмисем фильмда төштек шул вакытта концертлар булды итне уны исләмәйм менә һәм исләйм бер 2-3 ел фильмда эштәнләр уны 2010 елларда микән менә индидер Салават йыны булды микән Торатау астында булды инде бер шунда ул булды суббота һәм пятница көне шул төнен фильмды күрәттеләр. Презентация булды. Бында ла фильмды быйстла күрәттеләр. Һәм шунда йөреп атканда кешеләр килеп фото төшәләр инде миңа. О, кисә киноны карадык. Кисә быйстны фильмды карадык, төрле апайдар, агайдар килә фото төшәләр. Ул вакытта кемдәге мыльницалар бар. Телефондар була юк инде бит. Мен шунда, о, мен Зухра пәргәлә иштек бракаем әйтәм. Вот, бедный. Видимо, вот. Фильм сыктыла, адактан шулай, ну, шул вакытта һизелде инде. Халыкта масс-медиага китте, бөтергәле онда интервьюлар, нидәр, радио, телевидение, бөтәрдә фильм тем более. Шул вакытта бит һиздек инде уже кешеләр тыңлай, беләләр, концертлар, залдар тулып отырган. Һәм менә шундай һорау, ни өчен һин гомумән авиация университетына инергә булдың, иҗади яктан китмәдең. Актер. Минең һәр вакыт шул дилемма торды, сөнки 9 класстан һуң да мин тегенегә Сибайда педагог училище һәм колледжына барганда, шунда минең әсәм шунда укыган бит әйтә, бында укырга мине уже ты гитара уйнап күрәттем, йырлап дип күрәткән музыкальныйга. Һәм шунда ук мен әйтәм, юк, мен что-то баргым килмәй, мен техник яктан. Сөнки мен теге математика, физика, мен тегерәк логическое мышление, мен технический ум. Шуга инде киттем компьютер лицейына. Шунда укып үттем һәм дә бында нидән
Рами Гарифтаның біздің онда шепка қайдылар, шул елы шепка қайғаны. Мен тоже бірінші турда өттім, екінші тур уже барайын, мен уже едәгі шепкаға, типында бүтті шепка сұрықылар дайыны. Артур Кабиров, Рафаэль ғаны Мақсус түркім ейділер шепка. Мен шында өткен енем, мен шында өттім етім, ойландым да метем жоқ. Не сендір көңіл тартмайын екен, білмеймін. Не сендір мен техникияқтан махатта ойнар едім. Hünerimde техникияққа бәйлерге бұлдым. Шуны давам... Hem de 5 yıl өткәс, мен институтты бүткәс, бүті шепкалар қайтты, егіттер қыздар, бүті әлі қайттылар, hem бүті әлі фильмді снимать еттілер бетінде. Hem de мен шонда төп рөлді, аулар менің достарым нейді. Мына тұрмыш... Шулай тоже, бұлай екен. Ирония судьбы. Ирония судьбы. Yok, hem şunu devam edip әдірек біздің тамашашыларға сөйлеп өт, ярдам итәме һиңә белемең, алған белемең, нимә менән шөгыльләнәһең музыканан тыш? Әлбиттә. Мин үземнең белем буенча электән һәләр һин артист, музыкант. Бер әйтергә туйдарда, кунакларда утырам, һин музыкант, әйдә ярлале. Яратмыйм шуны. Мин үземдә гомумән артист постоянно. Артист дип тиге нитмәйм, позиционировать итмәйм, мин рок музыканттар. Простой рок музыканттар. Айтам, агай, һин тракторист, мен тракторны йөритеп алам дим. Тиге сразу шамалар метам. Яра, без проблем гитара булса ярлайм, итмәйм, без проблем. Ну, юмор шундай дигән. Мен күп музыка һаманда безнең хоббиһе кала, иң төп профиль түгел. Син безнең егетләр бөтә әле эшләйдер. Аксаны ничек эшләйдер? Мен бизнесмен шөгыльләнәм. Хәйлегем әлдә алдан бизнес? Әйе. Пилоттар нидерәк бизнес? Мен иң алда эшләнем төрле нефть компанияларында эшләнем, төрле буренияларда эшләнем, начальником отдел булып утырдым. Сибирь яктарында ла йөренем, күп кенә һөнәрем буенча инженером по промбезопасности, по охране труда. Сибирь шу вахтаман тур. Вахтлармында йөренем вакытында, чөнки шунда һөнәремдән иттем инде, как развивал шул вакытта. Адактан уже не сел уже 5-6 ел мен уже өзімнің бизнес шөгыліне башландым. Менің өзімнің компаниям бар. Біздің онда компания тоже охрана труда, пожарный промбезопасность, аутсорсинг. Филя уже күптер білә, симбиоз деген компания. Бик күп біздің нелермен эшләйбез. Тоже нефтянка, строительство, ресторан күптер. Нисең килдең менә шул үзеңнең эшеңдә асу буенча? Кызык килеп чыкты. Менің бір нефть компаниясында эшләгәндә, бурение буенча бик һәйбәт кенә компания ул вакытта мине уже әзерләй башлагандар, месторождениегә линейным руководителем, уже аксаны күп уже тегене, айтам, кәләш китам, кәләш заживем, нормально. Шул вакытта безнең компания банкротится. Мен просто ул вакытта шул нимә булды икән ул? Ничә еллар булды ул? 15 еллар булды. 15 еллар мен чыта исләм, күп кенә анда компаниялар банкротка китә. Ай, күп ниләр булды. Шуннан мин инде ул вакытта, короче, әдрәк кенә артыма утырдым инде. Чөнки эшкә бер кайда алмайдар, йөрмәйләр нимештергә. Шул вакытта мин уже уйлана башладым. Нинди кайда мине компетенция? Ул вакытта инде уже балалар бар бит инде, бәләкәй бала. Өйдә ашарга юк, акса юк. Нимештергә белмәй, ата-әсән һорау не? Уят әдрәк бит инде бит авыр, тем более авыр. Мин шунда исләм, шул кыш иткән уже вакытта. Киттем дигә. Кыш бабай булып корпоративтарга эшләй баштадым. Карһылу менән кыш бабай булып йөрдем кыш буена шунда. Карһылу кем булды? Денис Ибрагимов. Yok, onda төрле кызлар булды. Агентство булды бит инде. Инжирдар Роман. Ул эш на поток куелган бит. Куелган поток, мен достарга. Мен кыш бабай, все айда. Костюм барны мен җибәрделәр бит. Шул вакытта йөренем. Шул кызык инде. Шул кемдер белмәй, бәлки шул минең теге незакрытый гештальт бар иде, шул кыш бабай вакытларында. Шуның турагында бадактан клип төшердек. Яңа елдан дип атала. Ул нидә бар? YouTube'та бар, бөтен социальләрдә бар. Бик матур клип, провокацион клип. Шунда кемгә кызык карагыз. Незакрытый гештальт. Чөнки күрмәгәнде күрдем монда мен. Кыш бабай булып йөреп. Слап та теге. Күп нәмәне күреп була. Күп нәмәне күрәм монда. Бик нинди. Шуга
трэш булды инде. Шуны бүтәндә клипта күрәттем. Кемгә кызык карагыз, бик провокацион клип. Шул вакытта уйлай башланым, үзем кайда нимә һәм дә төрле теге площадкаларда Авито, төрле Яндекс услуги нимәләргә үземнең нитән бирә башланым. Объявлениеларда бер компания, ике компания, үз компания үзем эшләй башланым. Мин алда үзем эшләп йөрдем, адактан ул вакытта самозанятость килеп сатып итне шулман булыштым. Уже теге нисек күрә башладым, нисек бизнес эшләй, күп китаптар укый башладым бизнес турында, төрле тренингтар үтте монда. Тренингтар, китаптар, видеолар һәр вакыт күп була торган ул вакытта. Ну юк, менә нидә өлкәлә уже определяться иттең. Кешеләргә кирәк специалист по охране труда, фән тегән. Шул Безопасность. Безопасность буенча инде шул һөнәр буенча һәм дә рынокта иң алда караем бит инде. Рынокта поизучал, что, где, как, что могу предоставить урсайт мышление инде. Еләп карай башладым да. Теге анализ конкурентов, анализ ниши, тегрәй булай инде. Шул вакытта начал упаковываться инде. Беренче контрагенттар компания, бер-ике үстүр иң алда үзем эшләнем, адактан күп компаниялар үзем алып бара алмайм бит инде. Команда. Команда кирәк. Беренче кешене алдым, икенче кеше, өченче, еләп командалар дурая башланы. Хәзер уже 20 ашкан бетен уже команда. Монда Өфөлә бик күп контрагенттар, бөтәһенә охшай, эшләбез. Матур итеп и узконаправленная специализация, специалистлар күп түгел, һәм дә ул бөтәһенә кирәк. Әлегә мәлдә мораторий, әлбәттә, но шул ук мәлдә теге аудиттар, бөтә теге, чтобы Кагызлар в порядке булырга. Кагызлар гына түгел, гомумән бит эшләбез компаниялар белән кагыз буенча гына түгел, һәм компания үзләреннән барып, шунда функционал специалист по охране труда по промбезопасности забираем үзебезнең компанияга. Безнең лицензия, аккредитация бөтәһе бар инде. Шул беренче, һәм дә менә быел тагыла бер направление бердек, ул безнең учебный центр. Тоже лицензия бөтәһе бар. Нисек эшләргә? Укытабыз. Тоже шул клиентлар, безнең шул контрагенттар, безнең адакта икенче клиентлар да бар. Шул өлкәлә варимся, двигаемся, не инде. Ну яшәргә буламы? Яшәргә була, әлбәттә. Хәзер ялап кына Россиядән кимәленә сыга башландык. Безнең икенче калаларда контрагенттар күбәйде менә хәзер. Мәскәү, Питер, Ростов, безнең Челябинск, Новосибирск, уже шул якларда эшләбез. Ялап кына күзураябыз, күбәябыз. Һәм дә 15 ноябрь көне безне президент отельда эшләбез конференция, тагы конференция. Төрле безнең из органов власти киләсәкләр бында безнең специалистлар таябыз. Спикерлар килеп бөтә Россия буйлап Питер, Москва шуяктан өфеннән безнең командадан булалар. Кемгә кызык, кемгә һөнәренә әдрәк теге охшай, килергә, карарга сакырам әлбәттә. Әлбәттә, хөрмәтле дуслар, йоклап калмагыз. Әгәр дә һезгә ошо тема охшай икән, әгәр дә һезгә ошо тема якын икән, рәхим итегез. Рәхим итегез. Музыка менән нисек уйлаң? Теге филармонияга теркәлеп, мен бер ергә үзең генә иҗат итһәң, акча эшләп буламы? Була. Рок йөрсә булар. Әлбәттә була. Бездә бит нишләп безне яратмайдар, әйтәйек, төрле кешеләр, оешмалар, министерстволар, сөнки без теге иң самый независимая команда. Без бер кайдала теркәлмәгән, филармония түгел, газела түгел, бер кайдала нерцент, бер сами по себе. Без карайкан концерт эшләбез, карайкан альбом яздырабыз, бер анда акча харап йөрмәйбез. Безгә белмәм, гранттар алып йөрмәйбез, бөтә эшләгән акчаны шуны тыгабыз. Әйтәм, по фану безгә инде күңелгә охшай, шулай эшләбез. Шуга независимые. Менә независимый дигәндә әйткәндә бер мен һәр шуга бер гай теркәлмәс, бергә зарплата түләмәй. Без үзебезне карайбыз. Бүреләр бүрене нимә тирәле ул? Өйрәтеп булмай, күп машаттаһаң да. Юк, бүрене аяга штатыдыр. Күп машатмаһаң да барбер урманга карай. Менә шундай һорау, һин бит махсус хәрби операция яктарында ла булып кайтты. Шул турала безнең бәлки тамашачыларга да кызык булыр дип. Ул да Уйлап китәле, нисегрәк һин анда эләктең? Уна тоже миңа әйттеләр, вот һин шулай, былай, ана теге өстән әйттеләр, киттең, йөрүең, пропаганда. Мәйтәм бер ни пропаганда түгел, мәйтәм минең күп таныштар нидәр егетләр шунда за ленточкой, грубо говоря, инде.
Шуға мен мында Афганистанмен сөйләшеп, егеттерге әйтеп, ағайдарға енді шуларға ултырып, гум помощь алып барып, мында бөтә фронт буйлап йөреп сыктым, егеттер менә окоптарда карап, нетеп, гитарал йырлап, аралашып, немелер кирәк именно по медицине ядып алып, бында кайтып, атактан концерт эшләдек. Шуга айканлы концерт эшләп, бөтә булган 1 копейканы тенбес аксаны бөтәһен дә заказали, онда повязкалар, онда жгут, нидер гемостатические повязки, патрон, ну нидер инде. Нимә кирәк шул? Бөтәләр по медицине, нимә кирәк? Еп алып, онда концерттан була күп предпринимательләр менә аралашкан бит, булар күп акса бирделәр. Шуларны еп егеттерге бөтәһенә барып тапшырдык, ну ебәрдек егеттерге. Вот, тоже безнең шундай акция булды һәйбәт кенә. Но әйтәм, ул безнең теге не просто күңелдән килгән нәмә, егеттерге ярдәм иттек. Әгәр дә политикага инмәенсә, нисек бар шулай? Пара икән, махсус хәрби операция егеттер унда икән, нисек ярдәм итә алам икән, ярдәм итә без проблем. Безнең позиция шундай. Политика бернинди кысылы кысым. Шуга мен күп әйттем, миңа нитә баштанлар бит инде. Теге безнең каскан егеттер тияктан яла баштанлар, вот предатель, изменник, теләһә нәмә, әйтәм, молодцы. Адрак хейт тоже алдык, әйтәм, ладно. Өрөр бүрер дип йөреп теге табыз. Шулай хәлдер. Әлеге дә баягы бүрләр иҗат бүрләр төркеме безнең бит мин исәп тә әйтә алам. Мин менә без һәммә күптән танышбыз. Мин теге горланып әйтә алам. Илшат Абдуллин таныш, без яхшы достар, браттар дигәндәй. Һәм һине әйтергә була теге әлеге мәлдә рок легенда дигәндә, башкирский рок легенда дип әйтергә була. Һәм әдрәк кенә мин теге үзенең хорамды иртәрәк алгарак әйләндергәндә дигәндә Мадариш хан булды, әйме, рух төркеме булды, бүрләр төркеме булды. Әлеге мәлдә мөгаен бит һез, белмәйм, берсе шул рокерлар, Башкортстандың башкорт рокерлары белән һез аралашаһыгыздыр мөгаен. Әлбәттә. Бармы шундай командалар әле менә? Эстафетаны алырлык командалар бармы? Яшьтәрдә таңмын. Кемгә тапшыра, калдырырга башкорт дөресен әйткәндә әлегә юк, командалар юк. Яшьтәр юк. Бер мәл ислегез микән? Без барлыкка килдек көтүндә, потом монда күп төркемнәр барлыкка килде онда. Караташ, Урмаксы, тагыла бер 5-6 группа ел көтләр онда. Ну, фестивальләр эшләп башландык көтүндә. Вакытна булды. Хәзер менә шундай төркемнәр юк. Яшьтәрнең, белмәйм, бәлки бардыр, бер гайдлә күргән һичкемдә юк. Ничек уйлыйм, нимә менән бу бәйле кризис? Кризис дип әйтмәсем, чөнки рок музыкаһында. Рок музыка ул безнең яшь сакларда ул актуаль булды. Хәзер гомумән бөтен мен караганда рус рогында бөтен циклично бара. Хәзер вот цикл уга тиклем рэп, потом рок, һәм опять рэп китте, рэп, электрон музыка, хәзер прям теге в тренде инде. А шул ук арала менә Илшат, һин бит современный российский рокерда мөгаен беләһеңдер, караһың бит инде. Шул ук менә яшьтәрнең алайык кем әле ана яшькән егет Holiday, кем әле дигән бер йырла бар. Менің яңраккан даже клиптарын карагайным, те концерттан. Залдар, вис йырлайдар, вис гитара полностью, то есть, как бы яшь егет. Как таковых рокердар русский рокта ла юк бит. Юк, бар элекке яңа төркемләр. Яңалар тоже бар, но не. Такой попсовый, да? Весь кушалган уже хип-хоп. Рэп менән бергә электричество шуга. Рокка кайтканда, гомумән әлеге мәлдә тимәк яшь төркемдәр, яшь иҗат итүчеләр. Эстафетаны киргә харау я бирәм, эстафетаны тик килештереп бердем, тик карттар магыт. Кемгә эстафетаны бирергә дигән. Теге клише эстафет дигән. Ай, онда әлегә юк, бәлки ишеткәнем дә юктыр, но белмәйм. Амна заморачиваемся, без теге сами по себе эшләп тигрәбез. Юк, понятно. Это понятно. Сын мәгәнәһендә илһам әйтте,
бүреләр әлеге вакытта ул ниндәйдер югары кимәл симфонический оркестр менән дә сыгыш яһаныгыз. Уны беркем дә эшләмәде. Бу бик теге тикә дип әйтергә була. Әлбәттә. Һәм шуга һорайм бит инде теге әдрәк жир менән теге жировой оболочка менән финанс яктан әдрәк үткәс бәлки мощный гына тур эшләп алырга бер 10 теге райондар, калалар буйлап теге шундай зур байрам эшләргә тамашачыларга. Бәлки без теге хәзер фестивальләргә йөрибез. Бында гына түгел, без менә икенче яктарга яңаракны Пермь өлкәсендә булып кайттык бит, менә тоже фестивальләргә. Анда Россия кимәлендә фестивальләрдә без менә Пермьдән тыңлайлар, там Челябинск якларында бит инде. Теге Екатеринбургта Чаев төркемен бергә аралашып, без менә башкорт телен нисектер икенче кимәлгә күтәреп күрәтәбез инде. Башкортча рок. Кешеләр тыңлайлар, без дә инглиз телендә йырлар тыңлайбыз, там Китай телендә тыңлайлар, һәр Корея телендә без йырлап әйтәм. И җегетләр кайдан чөфенәм, молодцы, круто. Безгә прям һаман да подписываться нидергә социаль телләрдә. Безгә язалар, интелләр безнең телне белмәенчә, безнең музыка аша башкорт телен нисектер охшатып үзләренә яңа асыш яһайлар инде менә. Кайсы башкорт телендә рок музыкантлар бар икән дип. Шуңа ниндәйдер тоже социаль нагрузка бәлки бардыр бит. Ниндәй пландар шул концерт әлеге вакытта концерт артабан? Әлеге мәлдә моны безнең элекке альбомды реставрация, шуны эшләп куябыз, шуннан концерт эшләйбез 1 ноябрь мюзик-холлда. Һәм дә бәлки сыгып беренче калла райцентрда бәлки йөрүп килербез. Әлегә менә уның турында уйлаган юк, чөнки эшләр дә күп, тәбир егетләр безнең эшләр. Әгәр дә без тик музыка менә шөгыльләгән булһак, әлбәттә безнең гастрольләр эшләп, йөрүп, нидәп йөрерник. Без үзебезгә вакыт табып эшләбез, музыканы шөгыльләнәбез. Без теге основной теге профиль түгел. Шуга безнең шулай. Ну, яй була актив кына йөрүнегез дип, Асылташка ла барып. Фестивальләрдә булдык. Яңаракында. Ритаимда ла сыгыш яһаныгыз. Ритаимда мына бит нидә бик нишләп без дәртләнеп киттек, чөнки Асылташта яшьтәр 12, 16, 17 яшьләр бит монда тоже бик күп яшь. Берен дә белмәйбез. Әлек концерт эшләгәндә менә без заманда эшләгән. Я залдың яртысын беләбез. Дуслар, таныштар. Кайда Кай райондан, кай институттан. Һәл бераз да белмәйбез. Йырлай башлаганда яшьтәр безнең кушылып бирде йырлайдар хәзерге. Адактан теге ядалар йырлап торам, илап торам дип хатта илаган кешеләр бар, теге белмәйм. Ниндәдер төшү энергетика бар йырларда, бәлки шул әдрәк бит дәртләндереп белмәтем, трейдә кеше концерт эшләйек. Регуляр рәвештә, хотя бы елна 1-2 тапкыр эшләп торайык дип шундай нигә килдек. Килешүгә килдек, шуңа концерт. Мюзик-холлдың итәкчелеге ыңгай барам һеҙҙең шундай идеяларга. Безне яраталар, бында Өфөлә, икенче калларда хатта безнең контингент бик интеллигенция килә. Онда башкорттар, татарда, урыслар бик күптәре килә. Сеңге таныштар, дуслар безнең төрле милләтләрдән. Хәлле кешеләр килә, әйтеп үтәр шундай, онда безнең клубтарда ниләрдә. Шуга безне клубтар яраталар. Хәзер инде ошо иҗаттан без биш бармак тапшыруының подкастының алагына килеп үтеп килгәндә инде шәхсән һинең менә Илшат Абдуллин һинең шәхси тормышың турында. Һин өйләнгәнһеңме? Ничә балаң? Һөйләп үтсәң кыскача гына. Ничәнче елда өйләндең? Мин һуң өйләндем. Илһамга караганда һин һуң өйләндең. Һуң өйләндем. Мин 30 яшьтә никах булды. Яшьсак, рок-н-ролл. Үзегә аңлап торагыз. Катының һинең концертларыңа йөргән инемме? Катының турында. Тапкыр мин концертка сакырдым, танышып киткәндә. Танышып алдык та, мин шулай булам, әйтәм, концертка шунда bir tabi уже мен 29 яшьтәрдән бикән. Вот инде шул концертта ла булды. Ул мине белгән, мине белмәйне. Адактан шул. Кайда таныштыгыз? 30 сер булма. Кайдан дип.
Интернетта бәлки. Интернетта мен теге қарап барам еді, о, не матур қызық әметім, тіпті қараймын. Тамашачыларга әйтергә кирәк, Илшаттың хатыны актриса. Актриса не буенча, белем буенча. Хәзер эшләйме? Эшләй, икенче өлкәдә эшләй ул актриса. Юк, театрдан китте. Шул туры. Һәм балалар ничә? 2 бала, 2 кызыкай менен, Ике 6-7 кызыкай. яш, беренче, икенче сыйныфта укыйлар. 6-7 яш? Бер яш кына аралар. 2 яш. Яш ярым аралары погодкалар инде. 28 гимназиялы балалар менен укый, шунда анда своеобразный тусовка родителеринде дедең. Ана, ну әйдә йомгаклап теге нидәйдер һинең хыялың бармы? Ягъни хыял теге югары булһа теге үзеңнең шәхси теге иҗат түгел, бер барып кайтырга микән шунда ниндәйдер Илшат Абдуллинның нинди хыялы бар? хыялың. Хыялда бит без тегене, мен теге системный кеше буларак теге төрле мен хыял тема, мен теге цели. Прописываем цели и по бизнесу, теге личная эффективность. Юк, мәсәлән, Эверестка барып кайтырга. Онда юк, нисендер. Ози Осборн менән һөйләшергә. Бәлки берәй бик музыкага килгәндә, мен теге не буларак, чөнки теге хыялдар тип цельдер, ничек була бер күрсәтә? Максаттар күп. Иҗади максат һинең. Хыял тиһәң, ул ни ул? Хыял Югары бигрәк. Хыял тиң дә ул теге әллә гайда һәм хыял. Мен аны максатка әйләндерәм дә, һәм дә, ну, прописываю инде. Ничек бу? Ничек барып битергә? Ничек барып торырга? Ну, то есть декомпозиция эшләһәң дә. Минең йондыдым аны. Яна, шул йондыды якын айта. Вот, әйдә тогда, юк, һинең йондыдың бар, мөгаен һинең катының һинең йондыдың, но тем не менее, мына һинең максат иң мына иҗади яктан бер югары гына максат вот. Шунда китеп бараң. Белмәйм, бәлки тагыла сифатлы альбом симфоник оркестрман яздырылган бик яхшы сифатлы альбом, чөнки беләм уга бик күп сыгымдар кирәк. Бездә филиалны яздырып булмай, берәй бик яхшы студиялы, мәсәлән, Abbey Road. Бик сифатлы альбом, һәм дә наша картайган көндә, яндәр мултырганда винил пластинка куеп, без моны шуны яздырдык. Ну, бәлки шулайдыр да. Алла бирһә булыр. Алла бирһә, әлбиттә. Шуга ышанайык. Ышанайык, без әлбиттә ысынапта Илшат Абдуллинның югары максатын без ишеттек һәм хөрмәтле егетләр, кызлар, шуның менән безнең бүгенге 5 бармак тапшыру килеп итте үзенең алагына. Бездә булды кунакта Ысынлапта Безнең якын дус. Якын беренчедән безнең якын дус, икенчедән әлбиттә ул әлеге мәлдә әйткәндә булай инде башкорт рок сәхнәһенең һәм шул направлениянең легендаһы әлеге мәлдә дип әйтәм дә була. Бүрләр төркеменең солисты, основателе Илшат Абдуллин булды бездә кунакта. Зур рәхмәт, һау булыгыз барыгызга.